Рус этнографтары башкорт хатын-кызларын халык сәнгатен хаклаучылар дип атай. Кийгән киемнәренә, йорт кәрәк-ярагына улар үзләренең күңелендә һәм уенда йөрөткән биләктәрне куя, дип яза 20нче буат башында Галим Круковский. Кыйгы, Салават, Дуан, Мәсетле, Балакатай районнарында яшәгән төньяк көнсыгыш башкортларында тамбурлап каю борындан киң таралган. Башкорт хатыннары үзләренең милли киемен һабантуйдарда һәм туйдарда һәр замандала киергә тырыша. Бүген дә Балакатай ягының сәскә япрактар үрмәһе, үсемлек орнаменттары белән каюлы күлдәктәре бөтә Башкортстан байрамнарын бидәй. Гомер буена хисап сулып эшләп, һәр вакыт минем күңелемдә ятты. Нисектер шундый бер менә каю. Менә минем әтиемнең апаһы була торгай, Мөгаллимә Айса кызы. Шуңа һәр вакыт карап исем китә торгай. Нинди матур бул каю дип. Әбидә бит инде атеист булып үстек. Бер касанда аны утырган вакыт булманы, йөрдек. Менә һәр хаклы ялга сыккас, шул аляпкысты тагын сыгардым бит хандыктан. Хыйпап шулай мәйтә Мөгаллимәнең кулы дип. Нисек итеп шул эште башларга дип. Шул сакта безнең сердәш оешмаһы башланды өчен. Үзем бер сәсеп алырга ла форсатым юк иде. Мөмкинлегем дә юк. Бер мәртәбә шул рамга куеп сепрәкте куйым тигәйнем, ул сыгып булмай икән. Әкрендә утыра торгас, бу бит безнең башкорттың бит милләтнең эше баргаланы башкарган дип. Шуннан әкренләп эш башланды. Оешмабыз да әкренләп аякка басып. Шуңа минем күңелгә шундый уй килде. Мин Мөгаллим апайым һамак матур итеп кайырга өйрәнергә тиешмен дип. Шуннан безгә сәхнәлә эшләр уйнарга дигән шундый заявка килде бит инде. Фольклор ансамбленә. Шуннан мин уйланым да, мин апайымның төсі итеп менә шул аляпкасы кайырга тиешмен дип. Аны Үрәнәкләрен, әйе, менә шуны төшереп, менә шуны кайыным. Бу Мөгаллим апайыма шулай истәлек өчен, иркәһе шулай исенә алып, аның аляпкасының үрәтләрен төшергән дип. Менә шуны кайган хайын һәрбер сәскәһе күңелгә ниндидер уй китерә. Шул тиклем уйга батаһың, һәрбер үрнәге һинең яланды, табигать искә төшерә. Нинди уйлайһың, нинди бул сәскәгә ни төс уйлайм икән дип. Яландар искә төшә. Һәрбер останың каюы үзенсә. Ыргак уның кулында янләнә. Төсле епте ияртеп тукымага сума-сума бидәкте дә. Гүя алтын балык һауда уйнай, күк күгәрсен күктә уйнай. Ыргак артынса, быгаса беркем дә күрмәгән, белмәгән гаҗәеп сәскәләр дөньяга күҙен аса. Каюсының уйдары ла икһеҙ-сикһеҙ хыял һәм ижад киңлеген гидә. Ул арыу талуын онота, күңеле Худайга мең шөкөр, горурлык менән тула. Был үрәнәкте миңа инем үзе кайрый дип бирде инде. Мактаналар, мин даже Краснодарга барып ней бүләк итеп киттем. Анда инде нык ней. Шул килемдер инде ул. Бүләк тейкен сүтер дип. Әйе. Шатлык. Кешенең бәхетле итәме? Әйе, кешенең. Менә бит миңа менә кайып падар итләр. Ә мин бу хат үтүгә как-то андай нем юк. Мен пока тик бүлеккә китә әле. Потому что тугандарым, достарым күп. Аларның һәрбере кияүгә сыгалар. Менә борындык инәйләргә бездә бит алып кыстар кайбыз. Ул бүтән җирдә юк. Борындык инәйгә безнең якта шундый юла бар бит инде. Аны һәрберенә кайып биреп нитеп торабыз. Тамбур яки элмә сигү менән йорт җиһазлары, шаршау, хөлге, ашъяулык, көрәгә ябуы, мендәр тышы, кашага кормаһы сигелә. Киемдә лә тамбур киң кулланыла. Хатын-кыз һәм ирдәр гүлдәктәре, алъяпкыз, күкрәксә, калпак, тастар, түбәтәй, намазлык һәм башка әйберләр биделә. Иң
birinci men koyup degen nemeni işittim Moğalapaydan. Benim ineydim kaynamdın indi bir dus hatıны була торган Айшаны Моğalime. Moğalapay tebir degende. Ул менә шул коyыны bir yaşlarda tep hüleyinde. Şuna neme ki була koyu bir varas birinci tapır iştem indi şul hüdde. Şundan ne менә şulay aytırlar ana kirgege emte neme ki була ул kirge тоже bilmeyim indi. Şunday ramka biz umarta tutkan şul umarta ramkasına aldı da менә şonday kirge şonga naş materialda natягивать etip berdi indi менә tarttırıp kirip naş materialda. Şunda koyup көрһәтте. Birinci tapkır şoңардан işittim, şoңардан күрдем. Балаларга öğretirge, okutusu bulgas metem, ihmina şunu kitirip öğretirge. Taki Moğalime apayna taki kitirelmedim indi. Halime apaydan попросил, bizim tagi bir master var. Ol hazır iki көрші авылда yaşay. Hazır azım көзе bek көрмейінді koyumay. Тоже bir ataqlı master idi. Onun işleri тоже yani Bukşin'in kitabında da onun turunda yazılgan. Тоже bek matur işleri var idi. Şunu kitirip balalarga heylep de birge neyindi. Şulay koyu dep tutup qarab bulmadı. Балакатай районы Билән, Әшәй, Кайып, Кәркәй, Айдакай авылында яшәүче осталар кайган бидәктәр танулы, аерылып тора. Балакатай, Олыкатай, Өпәй ырыуы башкортларының һәр авылы, һәр төбәге үзенең кабатланмас үрнәкләре белән горурлана. Көрініп тұра, мына Хасан апайны айырылып тұра. Бұл Хасан апайның іші тепелі қойын көрініп тұра какты. Сабир апайныкі тоже айырылып тұра бетінде. Сабир апайның ішлері вообще такие тонкие нежные работы. Яң апайның вообще екінші түрлі өренеклері, узарлары. Арслан, көрші ауыл, Арслан неде, Селябөлгахи. Онда тоже айырылып тұра. Олардың ендедір үрі нелері. Как жеймек деп айта тұрғаны яғни Хасан апай. Біздің енді матур ғана, яй ғана ірі болмаған безеклер яратады. Ірілеріне жейіліп кеткен қоймақ көбіктеріне ішлемеске тырышады. Ішлемей біздің дандайларына. Өліктен, біз білгендік өліктен қойылды кейелер. Олыларға төштігіне әлеп қыстарыны, яштерге кел шундай гәүдәлі алып қыз деп әйтәбіз. Башкортостан һәм Мәскәү этнография музейлары һәм фәнни тикшеренү институттары оештырган гыйльми экспедициялар был төбәктән бик күп кул эше өлгеләрен йыйып алып китә. Балакатай, Олыкатай, Танып, Өпәй, Әйле ыруларының тамбурлап сигелгән киемдәре бөтә Рәсәй һәм СССР күләмендәге күргәзмәләрдә катнаша. Китаптарга, каталогтарга индерелә. Сикә қалпақ. Ул менә шулай алға гына кейеләлә, яулықтың астынан тәңкәләре генә күренеп тора, үзе күренмәй. Бұл сикә қалпақ деп атала. Оны тәңкәнән дә эшләйдәр менә. Мәргендән дә эшләйдәр. Менә уҡанан да эшләйдәр шулай. Шунан менә елбәҙәктәр тегеләр эйәмдә булырга етмәгән ере, буш ере гамаһын тип. Аның өстенә нинди яулык ябыналар? Ниндәй яулығың бар? Француз яулык мандамын, шәл яулыктар тип әйтәбез без. Буларҙы шәл яулык тибез. Былай сигелгән яулыклар була инеме? Үҙләре сигеп, кайып алган. Мөйешләрен, усларын кайылган яулыклар бар инеме? Булды заманында, андайҙар да булды. Менә моныһы ней була? Тупый ҡалпаҡ оло кешеләр кейә моны. Ололар, әбейҙәр беҙҙең күк. Олораҡ йәштәгеләр. Ул йылыға ла килә, бөтә башта ла ҡаплап тора. Әйе, йылыға була инде был шул. Моныһы эйәме. Булғамыла инде тәңкәләре буһа теге балалар шулай. Элек төрҙөһө була, аҡыҡтар, теге мыла тоғайлар, мойсаларға. Менә былар нейҙәр аҡыҡ тип аталала инде. Менә шундай нәмәләр күп була тоғайны. Был яҡтарҙа һаҡланған боронғо йола буйынса йәш киленде милли кейемдә ураҡ урырға, бесән сабырға төшөрөү бар. Был боронғо йола, ергә ерегеү йолаһы. Йәш киленсәк үҙенең төшкән еренең тын һулышын алырға, һәр аҙымы һайын тирен тамылып, ерҙе ашларға тейеш. Был ер уға рухлы, көслө, мәңгелек тоҡом бирәсәк. Электән килгән борон-боронға кейәргә әйбер булмағас, шул бер төс элек материалдар күп булган сәтиндәр. Алгандар да һүрәт төшөргәндәр шуңа. Вот киеп сыҡҡандар инде. Балакатай районы Билән ауылында тамбур халык клубы асылыуға быйыл 10 йыл. Тамбурлап ҡайылған күлдәк өләпҡыстар, шаршау таҫтамалдар, ашъяулыҡтар
Был клуб ағзаларының һәрберенең өйендә кадерләп һакланган комартқы булган. Улар иней картинәләреннән калган үрнәктәрне һис үзгәртмәенчә кабатлап, яңадан кайып, һәрберсе үзенә милли кием тегеп кия. Тәбигать йогынтыһы булмаһа бында хүрәт нисек төшә ул? Анда хүрәт төшмәй улай, матур булып. Уйда утыраһың, менә яланга сыгабыз да карайбыз көбегенә. Шиләбегә әле бардык, выставкага бардык. Китеп барам юлда, карайһың да шундый матур агастарды, яланды карап китеп бараһың да, и минең башта уже менә шуларды төшерергә кирәк ине материалга дип. Иҗат итү ул картайгаста онытылмаска тиеш. Минеңчә. Кеше хис үзенең нәһендә яшәргә тиеш. Бөтен тойгылары үзенең иҗаты, үзенең табигать, үзенең бөтен нәһе булырга тиеш яшәгәндә кеше. Мин шулай уйлыйм. Епті сығар алмайынса дегенде, орта ептіра көрмеймін де енді. Жоқ, электр сығар алмайынса, шоны екі тиш отырдым, тиші бітірдім материалды. Бірінші ішімде, даже отастымалының башында тишіге де сек бір тұра. Шолай тұрып, үйрендім. Кажется, тырышқан, ташқа қадақ қаққан тебетелер, тырышсан бұлдырып бұла екен. Кайылган яки сигилгән киемдәр ык, танып, каридел, дин буйдарында, Силәбе һәм Курган ягында яшәгән башкортларга хас. Быел республикала башкорт милли киемдәренең фестивале узгарыла. Башкорт халкының киемдәре төрле һәм бай, тарихлы һәм зауыклы милли хазинабыз.